Менә җәмәгать Үзбекистаннан килгәннәр, үз телендә рәхәтләнеп сөйләшеп китеп баралар. Безнең кеше алай түгел. Менә мин Одессага барган идем. Ике абыем, берсе әле ничектер түзә, ул инде вафат булды инде. Икенчесе исән калды әле ковидтан. Бәлки шуңа күрә шаяртып әйтәм иде, шуңа күрә сакланып калгандыр. Чөнки ул татар телендә сөйләшмәй иде, булысынча. Нигә дисәң, ул әле әйтәм, огородта эшләгән идек, шунда бер татар сүзе ычкынган миннән, шуңа күрә әллә бер җөмлә әйттемме, тотынды. Менә күршеләр. Мен әйтәм, бигрәк тә куркак икәнсең, шул дип уйладым инде. Икенчедән, шәһәрдә китеп барабыз, трамвайда сөйләгәндә, ул бер ничектер урысча әйтсәм, оста әйтер идем. Вздрогнулмы, шулай нәрсә инде. Миңа шулай карап куйды. Мен әйтәм, нәрсә булды? Татарча әйтмәде. Ни барсы бер сүз ычкынган икән, шунда урысча сөйләгәндә татарча ычкынган. Шуңа күрә котышып моны мискин куркып. Мин аны әйтәс килә. Йөрдем мин. Менә буларда ишеттегезме? Үз телендә сөйләшәләр. Монда хәзер байтак Урта Асияда адәмнәр үз телендә рәхәтләнеп сөйләшә. Безнең татар халкы барса бер каядыр котышып, куркып тырыша урысча сөйләшергә. Сөйләшсен аны. Урыс арасында я рәсми учреждениеларда сөйләшсен, я үзара була бит үз телендә. Юк. Алар инде шул өйрәнеп беткән, ана телен онытып. Шул әйтәсем килә. Алар урамда йөрдем мин. Телефонга кычкырып сөйләшеп, түбәтә киеп. Кем мине урышты? Җиңги. Нигә түбәтә киеңде? Бәйләнде. Анда бер төрле баш киемнәрен саткан ханым әйтә, бездә нинди нәрсә кисәң дә ярый иде, без берәү дә каршы түгел ди. Кибетләргә керә идем, татарча телефон аша кычкырып сөйләшә идем. Әмма берсе миңа бер сүз әйтмәде шунда. Ник син без телдә сөйләшмисең, аңладыңыз инде ни дип теләндә? Күп нәрсә шунда күрдем. Берсе дә миңа бәйләнмәде. Мин базарда күрдем, бер Кавказдан ханым инде үз телендә сөйләшеп утыра телефоннан. Яһудилар теге пейс дигән шундый нәрсәләр белән икәүләр сөйләшеп китә. Үз телендәме, нинди телдә белмим, аны тыңламадым инде. Шулар күрдем дә, мен әйтәм, безнең куркак халык икән. Музейна барып чыксаң, анда инде ул шәһәрнең тормышына